Hayırlı gün, исәнмесез коллегалар. Бүген Татар-Информ матбугат үзәгендә безнең җыр иҗат лабораториясенең ярым финалына багышланган матбугат конференциясе үткәрәбез. Кунакларыбыз Гүзәл Сәгыйтова, Кариев театры директоры, әлеге проектның җитәкчесе, Йолдыз Миңнуллина, шагыйрә, әлеге проектның кураторы, һәм бу проектта катнашучылар Артур Исламов, җырчы, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты, һәм Илмир Низамов, композитор, халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты. Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар. Һәм бу проектка багышланган матбугат конференциясен без әле беренче тапкыр гына үткәрәбез. Шуңа күрә бу проект турында гомуми мәгълүмат тәбиреп китсәгез иде, Гүзәл, сүз сезгә, рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле Алсу. Бу безнең җыр проекты калып туганнан бирле шундый ничек әйтергә оятка салынган иде аңа уйлар, фикерләр белән күптәннән. Ләкин сез аңлыйсыз инде калып кысаларында без хәтта шагыйрь, композитор, җырчылар җыелып аерым-аерым җырлар да иҗат иттек һәм калып кичәләрендә аларны презентациялый идек. Ләкин бу җырлар кызганычка каршы зур яңгыраша алмады, чөнки алар матур җырлар булса да бераз катлаулырак язылган җырлар иде. Ләкин без күңел төшермәдек. Барыбер дә менә бу җырларны ничектер бергә күрсәтергә кирәк һәм инде бу җырлар күп булырга тиеш, берәм-сәрәм генә түгел дигән идея белән быел ниһаять безгә мөмкинлек бирелде. Идея күпме генә булса да, безнең калыпта идеялар бихисап, менә ышаныгыз, безнең нәкъ менә идеялар стадиясында үлгән бик күп фикерләр бар иде, ләкин аларны бит тормышка ашырырга да ул күбесен нәрсәне без финанска бәйле булмаганнарын башкарабыз, ләкин финанска бәйле булган проектлар бар. Аларга инде әлбәттә менә шундый ярдәм кирәк. Матди ярдәм булды президент безгә 8 проект өчен 3 миллион без инде саннар белән сөйлибездер инде, чөнки бернинди без ихлас һәм бер тиенен дә үзебезгә читкә тараткан юк. Һәм инде менә бу безнең җыр проектында без инде тасырның 100 еллыгына зур концерт итеп 20-нче елда эшләргә ниятләнәбез. Ягъни инде 2019 елда бөтен проектлар да безнең ябылып бетми. Шушы идеяны быел тормышка ашырдык, инде этапларын мин генә сөйләмәс өчен Йолдыз дәвам итәр дип уйлыйм. Бу проект гомумән беренче чиратта җыр язудан бигрәк төрле өлкәдә эшләүче иҗатчыларны берләштерү максатыннанрак та булгандыр, чөнки безнең менә бу проект кысаларында шагыйрьләр, композиторлар белән таныштылар, композиторлар үзләре өчен ниндидер яңа шагыйрьләрне ачтылар, чөнки ничектер композиторлар, вокалистлар белән алар барыбер аралашып яшиләр, бер-берсен беләләр, әдәбият өлкәсе үзенә күрә аерым бер дөньяда яши иде кебек. Шуңа проект безнең 2 этапта узды. Башта без башладык түгәрәк өстәл белән. Түгәрәк өстәлгә чакырдык журналистларны да, җәмәгатьчелекне дә чакырдык. Һәм безнең түгәрәк өстәлнең максаты менә бүгенге җыр сәнгате кайсы якка үсәргә тиеш, ниндирәк җырлар кирәк, шул хакта сөйләшү булды. Һәм шунда инде юнәлеш белгеләнде, ниндирәк җырлар язылырга тиеш бу лаборатория кысаларында. Шуннан соң безнең очрашулар булды. Инде Олпат җыр язучы сәнгатькәрләр белән дип әйтик, инде шагыйрьләр, композиторлар белән Разил Абыйвалиев безгә ниндидер киңәшләр бирде, өйрәтте бераз. Аннары Резида Пахиярова килеп өйрәтте. Шуннан соң җәй аенда 2 этапта без җырлар яздык. Командаларга бүленеп, беренче тапкыр бүленгәндә безнең шобага салу белән бүленде инде командалар, Рузиләнең ярдәме белән. Анда 3 кешедән торган, вокалисттан,
шагыйрьдән һәм композитордан торган 17 команда безнең төзелде. Һәм җырлар язылды нәкъ менә үз командаңдагы җырчы өчен, аның үзенчәлекләрен күздә тотып, аның эчке халәтен күздә тотып, аның вокаль мөмкинлекләрен күздә тотып, нәкъ шул җырчы өчен инде шагыйрь белән композитор җыр яздылар. Икенче этапта без оештыручылар бүлдек командаларга, шубага салмадык. Алай да эшләп карадык. Нәрсәсе кызык, шубага салып эшләнгәндә ничектер командалардагы кешеләр бер-берсенә ныграк туры килделәр кебек. Без аннарысын махсус бүлгәнгә караганда. Төрлечә булды, Йолдыз, ләкин барыбер дә безнең бер яклап ул ялгышыбыз да ике этапта үткәрү кебек. Чөнки бер этапта җырлар белән генә концерт эшләгән булсак, безгә үзебезнең эшне җайлар идек. Хәзер безнең 32 җыр. Әле ул күбрәк тә. 30 язылып бетмәгәннәре бар, без инде аларны ярар язып бетермәгез инде дидек, чөнки Гүзәл, ул күбрәк бу проект өчен, тарих өчен ул бик әз дип саныйм әле мин. Син киңрәк карап әйтергә. Әлбәттә инде, ләкин теге оештыручы буларак тиз генә эшне башладык та тамамладык. Нокта куйырга, булай нокта куйырга, чөнки без башта үзебез сайлый башладык. Менә ел ахырына концерт эшләр өчен. Ләкин ул шундый кыен икән, чөнки бу безнең проект һәм һәрбер монда катнашучы ул безнең өчен шулай кадерле. Һәм һәрбер җыр үзебезнең инде бала кебек. Һәм менә аны үзебезгә төшереп калдыру бик кыен. Экспертлар шулай берничәсенә күрсәтеп карадык. Кемдер монсын ди, кемдер икенчесен. Шуңа күрә безнең хәзер 17 шагыйрь, 17 композитор иде. Бергә аларда күбәйде, хәзер 18гә әйләнделәр алар. Чөнки җырчылар кемдер килә алмады, кемдер композитор бу җырчы белән шәп карыйм дип Илнар Миранов өстәлде менә безнең. Аннан соң Шагыйрьләр өстәлде. Шагыйрь өстәлде. Һәм инде без шуңа 17 менә бер рәт Кореев театрының 17 жюри чакырга булдык. Алар нишлиләр? Конкурс мәҗлесе дибез инде без, сайлап алу, җырны сайлап алу мәҗлесе. Алар җыр бара һәм җыр беткәннән соң без этапларда кемнәр катнашты, алар һәрбер җырдан соң сүз әйтәләр иде. Әйбәт. Булай сүз әйтсәк, бөтен җырларда бик озакка китәчәк. Шуңа алар барыбер саннар гына күтәрәчәк. Һәм менә шушы саннар аркылы без финалга 20 җыр сайлап алабыз. 20 җыр түгел, 19 җыр һәм сезнең белән алсу сөйләшмәкче идек. Кичә генә кәләмендә идея килде. Бер җырны менә без әгәр Татар информнан күрсәтсәк туры эфир, инде тамашачылар үзләре сайлый ала. Финалга бер җыр. Моны сөйләшеп бетербез әле. Тавыш бирү усулы белән. Менә Илмирдан сорыйсы килә, гадәттә җыр ничек иҗат ителә һәм лабораториядә җыр ничек иҗат ителә. Лабораториядә бит ниндидер тәләпләр куелар, ниндидер шартлары бар. Бу ирекле иҗатмы шулай да, әллә кысаларга кергән иҗатмы? Менә ничек булды сезнең хәләтегез, иҗади хәләт бу лабораториядә? Җыр иҗат итү ул бер яктан шундый кече музыкаль формат дип саныйлар, кемдер бәлки җиңел дип саныйдыр аны. Ләкин минемчә ул гел ниндидер арттырмармын мин могҗиза дисәм, чөнки аның сире дә юк бит. Аның теге ниндидер шундый рецептлары булса, аны барысы да язар иде. Ләкин җыр сәнгате ул әлбәттә ниндидер шундый сихри дөнья. Анда минемчә иң мөһим әйбер авторларның, шагыйрьнең, композиторның һәм әлбәттә җырчының менә бер сулышта булулары, бер менә шундый тәңгәл килүләре бик мөһим. Чөнки кайбер авторлар менә җиңел бер нәрсәдер тудыра, кайберләрнең тумый. Ул аның сире дә юк анда. Ул ишектер анда кеше буларак та һәм иҗатка да караш, һәм җырчы да бу материалны, бу текстны, бу сүзләрне, бу көйне үзе аша үткәргә тиеш бит. Шуңа күрә монда менә Йолдыз әйтеп китте, шабага булган командалар, яисә махсус ясалган командалар төрле хәлләр булды. Кайбер командалар бик җиңел яздылар, бер-берсен чит кешеләр булсалар да, бик таныш булмасалар да,
кемдер авыррак, кемнеңдер теләгән җыры тумады. Ул бик нечкә әйбер. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм, ул авырмы, җиңелме, ул ничек туры килә инде. Һәм нәрсә белән бу әйбер миңа аерыла? Әлбәттә инде мин җырлар күп еллар язам дип әйтсәм дөрес булыр. Бу әйбер беренчедән бу проектта миңа гүзәл дә максат куйды. Син, Илмир, инде ди күп җырчылар белән, күп шагыйрьләр белән эшләгән кеше, ләкин бу проектта үзеңә таныш булмаган яңа исемнәр белән таныш һәм эшлә дигән идея килде һәм мин аның белән бик килештем. Мин үземә дә яңа. Икенче этапта Шабагадан соң без Миңа шулай туры килде. Шабагада миңа Луиза Янсуар эләкте, без аның белән болай да инде иҗат итәбез. Без шуңа махсус тагын Шабага эшләсәк, тагын Резидә Губай белән чыгарга. Ләксә дөрес булмас дип Инде санлар. Миләүшә белән алар анда болай да матур җырлар язалар. Һәм ул ничектер инде алар болай да элемтәдә бу ике иҗатчы, мәсәлән, 3 иҗатчы. Без инде махсус менә ул тандым. Яңа элемтәләр табырга максат куйды. Җимердек. Һәм нинди элемтә булды ул кем белән? Һәм миңа ул бик кызык иде. Менә беренче әйтеп киттек инде. Менә Луиза Янсуар булса да безнең җырчы Алсу Файзуллина, Кореев театры актрисасы, шуңа күрә без аның белән күптән таныш, ләкин җырчы буларак мин аның белән беркайчан да эшләгәнем юк иде. Һәм икенче этапта мин Лилия Габадуллина иҗаты белән таныштым һәм бу арада инде мин икенче җыр яздым аның текстына, аның турында әле беркем дә белми. Шуңа күрә бу минем өчен яңа дөнья ачылып китте һәм шулай ук Илнар Миранов белән иң беренче җырымны мин шул безнең җыр проект кысаларында эшләдем дип әйтә алам. Һәм башкалар да шулай дип саныйм. Һәм минем өчен бу проект беләсезме нәрсә белән бик мөһим. Ул ике әйбер бар монда. Беренчедән техник ягы еш кына иҗатчылар, композиторлар, шагыйрьләр бер-берсен гомумән белмиләр, яисә белсәләр дә ничектер уялыпмы, эшләмиләр бергә. Җырчылар да шулай ук. Икенчедән, минемчә, менә безнең татар дөньясында инде зур җыр мирасы бар. Без анда инде Жигановлар, Сәйдәшевтан тотынып, Нәҗип Жигановлар, Алмаз Насыйповлар, Рөстәм Яхиннар, әлбәттә, аннарысында яшьрәк буын Резидә Ахияровалар. Но алар барысы да инде без аны мирас кебек кабул итәбез. Һәм бүгенге көндә ничектер ул югары сәнгатьтә җырлар туган да, бүген шундый җитди авторлар, алар җыр сәнгатендә үзен я күрмиләр гомумән, я кызыксынмыйлар, я кирәген тапмыйлар. Хәзерге көндә ул иҗат ничектер хәвәскәр иҗатчыларга калган дип. Һәм минемчә без бик дөрес басым ясыйбыз. Бу җыр, татар җыры, ул сусаган профессионалларга, ул сусаган күптән инде. Һәм ул профессионаллар бит алар бар. Еш кына менә безгә, мин үземдә шуны сизәм, безгә ниндидер юнәлеш күрсәтергә кирәк. Нәрсә бүген безгә кирәк, нәрсә бүген безгә җитми. Һәм мин бик шатланам, менә бу әйбер безнең җыр дигән, ул минемчә шундый беренче адым булсын шул якка. Әлбәттә, ул эшне бу проект белән генә эшләп бетереп булмый, ләкин бу шундый зур басым безгә һәм ниндидер юнәлеш яшь авторларга. Рәхмәт, Артур, сезнең дә фикерне ишетәсе килә бу проект турында. Мин Илмир белән кушылам дип кенә куйсам була. Хәерле көн барыгызга да. Безнең җыр иҗат лабораториясе мине бик тә шатландырды. Гомумән иҗади кеше буларак, бу инде безгә мин хәзер җырчылар исеменнән әйтәм. Җырчы буларак, бу безгә нәрсә бирә? Бу мәсәлән, минем беренчедән безнең хәзер шушындый профессиональ, чын профессиональләр, шагыйрьләр, композиторлар ниһаять бер җиргә җыелдылар һәм берләштеләр һәм безгә җырчыларга дөнья буйлап, ил буйлап композиторлар, шагыйрьләр эзләп йөрүсе юк. Инде тагын нәрсә бирә? Менә һәрбер җырчының
үзенең стиле һәм үзенең тавышы, үзенең манерасы һәм шушы җырчыларга бу ниһаять инде нинди темага җырласы килсәләр дә, алар шушы лабораториягә килеп, шушындагы авторларга мөрәҗәгать итә алалар. Һәм бу бик тә мөһим. Аннары соң менә шушы нәрсә шатландыра, минем өчен бик күп авторлар бу проектта чын ачыш булды. Миңа хәзер үземә дә бик җиңел, инде нинди темага кирәк, хәзер мин кайчы шагыйрьнең ничек язганын һәм ул ничек яза алачагын беләм, һәм инде нинди текст кирәк, мин аларга мөрәҗәгать итә алам. Һәм инде бик тә мөһим, куәтләп әйтәм, шушы иҗатчыларның берләшүе ул бик тә кирәк, һәм шулай булганда инде безгә чын үсеш булырга һәм булачак дигән өметтә калабыз. Аны иң шатландырганы да шул, бу проект ул менә 1 елда эшләнде дә бетте дигән проект. Менә Артур Исламов белән Эльзаның концертын гына алыйк. Инде шушы проект кыссаларында очрашкан авторлар белән алар инде тагын 1-2 җыр яздылар. Аннан соң инде Илүсә белән Илмира бергә кушылды. Әйдә кертик инде аны да. Алар бит инде безнең авторлар, инде әйтәм, проект кыссаларында язылмады бит ул җыр. Ну булса ни ди, Йолдыз әйтә кичә. Ну хәзер әйтәм, Артурларныкында алай кертергә кирәк инде ул җырларны. Аннан соң бит калиптә күп язылган җырлар бар. Мин яшәргә әзер, һәм башкалар, шул ук Эльзаның җырлары бар. Кыскасы инде процесс менә ул кузгатылды. Һәм хәзер ул бездән тыш барачак. Ләкин без дә шулай да теге елга шундый проектка концепция эшләдек, инде балалар иҗатына багышланган. Әгәр дә моны кабул итәләр икән, бу проектны шулай ук финанс ниндидер ярдәм була икән, без аны дәвам итәргә әзер, бик теләр идек. Чөнки менә балалар бүгенге көндә минем кызым да бәләкәй бит инде барыбер менә тыңлыйсың татар җырларын, менә бик аз балалар өчен җырлар. Профессиональ, шундый бала күңелен аңлаган, аңа ничектер бик тәэсир иткән җырлар иҗатчыларның үзләренә дә кирәктер дип уйлыйм мин. Ничек уйлыйсыз? Гүзәл, менә бу безнең җыр иҗат лабораториясының финалын без кайчан күрәчәкбез? Финалы бераз гына монда нәрсә, безнең параллель рәвештә әлеге вакытта җырлар языла. Бу инде студияда, профессиональ музыкант, аранжировщик Андрей Руденко эшли башлады. Бу шулай ук бик күп финанс чыгымнар таләп итә. Без инде язмаларның профессиональ булуын теләдек. Һәм инде лабораториядә катнашкан һәрбер җыр үтсәме, үтмиме финалга барсын да яздырга дип уйлаган идек. Ләкин хәзер менә шундыйрак финанс ягы белән бәлки инде бу җырны яздырып, чөнки миңа әйттеләр иҗатчылар, безгә менә безнең проектны күрсәтү өчен түгел, ә инде сезгә иҗатчыларга нәрсә мөһимрәк, концертмы, язмамы дип сорадым мин. Һәм миңа әйттеләр язма дип. Язма, чөнки язманы бөтен радиога да биреп була, телевидениега биреп була. Бер концерт ул уза да китә дип. Һәм инде без шуңа беренче чиратта язма эшләргә булдык. Ә инде менә бу концертка тагын өстәмә бераз финанслау булса, без аны әлбәттә зурлап үткәрер идек. Зурлап булмаса инде үзебезнең Кариев театрында матур концерт узып китәчәк, яисә филармониядә. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Мөмкин. Мине җырларның эчтәлекләре кызыксындыра. Менә дә ниндирәк темаларга иҗат иттеләр ул шагыйрәләр. Шул ук балалар җыры турында сүз булды. Балалар җырына алынучы булдымы берәрсе? Гел мәхәббәт турында гына җырлар тыңлыйсыз килми бит барыбер. Балалар җырына без калмадык, чөнки түгәрәк өстәл вакытында ук аны киләсе ел лабораториясына калдырырбыз дигән ният әйтелгән иде. Ләкин бишек җырына охшаш 2 җыр бар анда.
Резида Гарипованыка һәм Зөләйха сүзләренә язган. Ой әфәнде дигән җыр Зөләйха үзен шулай ук безнең җыр лабораторияның авторы итеп күрсәтте. Аңа да сораулар бирергә мөмкин. Ләкин аны Зөләйха син бишек җыры балалар өчен җыр дип тәкъдим итмәдең, шулай бит? Юк, ул язылганда чыннан да балалар өчен, эчтәлеге ягыннан балалар өчен булыр язылган иде. Ягъни ул шундый бик самими бер яктан караганда. Ләкин аны минемчә балалар да һәм алар да тыңлый алачак. Чөнки аны Зарина Вилданова җырлый, аның тавыш үзенчәлекләре бик киң минемчә. Аннары соң шул түгәрәк өстәл үткәргән вакытта инде җырчылар безгә әйткәннәр, менә без төрле илләргә йөрибез, анда безгә Казан турында җырлар кирәк. Андыйлар да булды. Социаль булмады бугай. Юк, андый рухта булмады. Тагын ниндидер темалар. Ләкин темалар бик күп һәм сез канәгать калырсыз дип уйлыйм мин апа, чөнки хәтта җырлар өчен катлаулырак текстлар, чөнки йолдызлар, рүзәлләр, шул Гүзәл Закировлар, алар бик катлаулы язалар һәм текстлар хәтта менә Рәмис Әймәт соңгы сайлап алу этабында, этапта инде икенче этапта ул катлаулырак, тамашачы ишетер микән, аңлар микән дип әйтте, ләкин ничек яза алалар әлеге, барыбер ул процесс барыбер әкренләп гадиләштереләр дип уйлыйм мин. Чөнки җырда чыннан да катлаулы теге метафоралар, ул яңа образлар булсын, ләкин менә гел метафоралардан торган җыр әзрәк катлаулырак әлбәттә. Бу катлаулык ул гомумән һәрбер шагыйрьнең битенә үзенең карашы. Мен катлаулык дип әйтмәсем, мәсәлән, мин Рузал Мөхәммәтшин белән хәзер без иҗат итәбез. Мәсәлән, аның шигырьләрен беренче укыганда, ул әлбәттә теге гади түгел кебек тоелырга мөмкин. Әммәдән соң, ләкин ул актарып кирдән соң, аңлап чыккачтан соң, ничек шулай язып була микән? Бу бит дахи шигырь. Илнар Байназаровтан баштартма. Илнар Байназаров белән нәрсә әйтәсе килә, монда без бит әле һәрбер минем беренче раттан ул әлбәттә ул дахи шигырьләр анда. Мәсәлән, ләкин ул минем образыма туры килмәскә мөмкин. Ул шигырьләр минем тавышыма, минем манерама туры килә. Мин ул җырны сизмәскә мөмкин. Бит әле шунда как раз не булырга тиеш. Туры килү булырга тиеш һәрбер җырчы белән, авторлар белән. Азат Кәримов башкарды беренче этапта Илнар Байназаровның җырын. Илнар Байназаров хәзер Мәскәүдә һәм инде алар Зөлфәт Валиуллин язган иде музыка. Аңламыйм бит бу сүзләрне, аңламыйм бит дип баштарак инде. Аннан соң әкренләп без әйтәбез, җыр бит матур, чыннан да менә ничектер тойгы уята, ниндидер менә чыннан да әгәр дә колак саласың икән сүзләргә, ул чыннан да ниндидер менә кичериш аның килегезәне, Азатны да тыңлагыз, барыбер да андый җырлар да булырга тиеш кебек. Килешәм, бөтен нәрсә белән килешәм. Сораулар. Юк, миңа бик менә сез әйтәсез, социаль җырлар балалар өчен. Безгә бит монда тематика турында максатлар куелмады. Biz ничек телибез, шулай иҗат итәбез һәм бу лаборатория шуның белән кадерле дә ул. Ул теге сиңа ниндидер максат куйса инде ул заказ кебек булачак. Ә монда бит нәрсә безне яшьләрне ничек әйтергә кызыксындыра, борчыймы, калбыбызны нәрсә кузгата. Без шуның турында яздык та, әлбәттә мәхәббәт темасы бар инде ул анда. Ләкин минем ике җырымда мәхәббәт турында түгел. Шул Эльзаның татар хатыны ниләр күрми дигән Галимҗан Ибраһимовка җавап итеп, мин синең шәүләңә әйләнмәм дип җырлый ул. Ягъни ул менә социаль дәрәҗәсендәге җырлар бар, чөнки барыбер дә без ир артыннан ияргә тиеш, шәхисләр белән генә яшәргә тиеш кебек
Менә алай уйлап карасаң глобаль рәвештә. Кызыклы темалар һәм ул шигырьләр бик тә уйландыргыч. Аларны теге бер тапкыр гына тыңлап, кабаттан соң тыңлап, нитеп уйланып утырасы килә. Нәрсәдер төшенәсе килә ул төбенә кадәр төшәсе килә мәгънәләрен. Шунысы кызыклы да. Шунча кызыклы да. Кабаттан тыңлаганда, бу бит әле урап килгән язган, бу бит әле бөтенләй икенче бер турында икән дип, шундый хисләр туя. Ул шулай булырга да тиеш иҗатта инде. Ул шун иҗатка килсәк. Рәхмәт. Зөлейха? Журналист буларак та бер сорау бирмәкче идем. Демәк, 18 көнне 34 җыр башкарылырга тиеш. Аңлавымча. Аларны әзерләп бетергә тиеш булалар инде. Монда беләсезме, шушы 18 көнне ул шундый дата булып чыкты, ул икенче көнне Тасырның 100 еллыгына әзерләнәләр һәм без әле кичә генә бөтен планнар инде бозылды дип уйлаган идек, ләкин Мәдәният министрлыгы безгә барыбер да юл бирде һәм инде безнең концерт сайлап алу туры дип әйтәбезме инде, ул булачак. Монда 32 җыр, ләкин кызганыч кайбер җырлар инде керми. Шул ук менә Радик Салимовның җыры бик матур, ләкин ул 18 көнне катнаша алмый. Без шундый кагыйдә куйдык, кем катнашмый, инде менә бу концертта катнашу хокукына ия була алмый, чөнки барыбер да бу проектта иң авыр нәрсә булды. Менә бу кешеләрне, алар бөтенсе менә Голландиядә йөриләр алар, сыкладыр, Италиядә йөри. Аларны җыю, кемдер Чаллыда яши, шушы Лилия белән мәсәлән Гөлназ, аларны менә бер мәйданга бер көнгә җыю иң авыры булды. Менә бу 18 көнен иткәндә дә без шундый катгый шарт куйдык. Кем катнаша, үтә концертка, кем катнашмый кала. Демәк, 18 көнне ничә җыр көтелә, ничә җыр булуы? 32 дип санадык без. Һәм тагын шундый сорау. Алдарак минемчә бар иде шундый фикер, интернетта да тавыш бирү мөмкинлеге булдыру дигән. Ягъни жюри сайлау гына түгел, халык сайласын дигән фикер. Син бераз соңга калдың, шуңа ишетми калдың. Татар-информ аша оештырылачак бу эш. 20 җыр безнең гала концертка эләгә, керә 20 җырдан менә Артурлар белән дә, Илмирлар белән алар катнашучылар гына түгел, алар иң теге зур киңәшчеләр, чөнки профессионал, берсе җырчы, икенчесе композитор һәм инде без җыр сәнгатендә һәм инде концерт оештыруда тәҗрибәбез юк һәм һәр даим менә аларга киңәш белән мөрәҗәгать итәм. Артур әйтте 20 җыр. Бер концертта 20 җырдан да күбрәк тә, азрак та булмаса яхшы. Шуңа күрә 19 җыр керә һәм бер җырны тамашачылар үзләре сайлап алачак. Рәхмәт. Чулпан. 20-нче калган 10 җырдан. 20 җыр сайлап алды. Айран үзебездә төшерәбездер инде, монтаж белән. 18 кайда булачаксың бу? Декабрьнең 18-не. Менә хәзер тагын шуны әйтик әле. 16-сы бит. 16 декабрьдә безнең менә бу 8 проектның тагын берсе кайту презентациясе кече сәхнәдә була. Лилия Гыйбадуллина иҗаты буенча Гөлчәчәк Шәйхетдинова режиссер буларак беренче тапкыр чыгыш ясый. Сине поэма. Кайту сине поэмасын презентациясе була Кариев театрының кече сәхнәсендә. Инде 18-е тагын бер көннән була шушы Кариев театрының инде зур залында. Һәм тагын бер серне әйтәсем килә. Әгәр дә килеп чыкса, бу инде төгәл түгел, ләкин менә Ходай безгә ярдәм итәме, юкмы? Без Илһам Шакировның роялен алып килергә планлаштырабыз. Бу рояльне бардык, инде тыңладык һәм инде настройщик безне концертка кадәр рәтли алса, безнең җыр проекты катнашучылары шушы Илһам Шакировның рояленә кушылып җырлаячак. Без аны алып киләбез, ләкин менә инде төгәл чыгыш ясарлык буламы, юкмы, инде шул көнне генә әйтә алабыз. Бу киләсе атнада инде 18-нче декабрь, чәршәмбе көн була. Чәршәмбе 19:00, сәгать кичке 7.
Рәхмәт, Чулпан. Сорау. Сөембикә журналы, Гүзәл ханым, чынлап та бер мәйданга бик интеллектуал иҗатчылар җыелган бит инде, әйме. Алар гомумән яңа сулыш дип мин үзем кабул итәм инде аны эстрадада һәм менә шу массаларны тәрбияләү максатыннан Финанс министрлыгынан ротация эшендә финанслар сорамыйсызмы? Финанс түгел сәнгать министрлыгынан ротацияда барачакмы? Чөнки интернет табыладыр инде бу җырлар, әйме, ротация бит инде зур роль уйный җыр өчен. Рәхмәт. Чулпан, рәхмәт. Чыннан да бу иң зур проблема. Чөнки әйттек инде 7нче ел китте, Калипнең 7нче ел без җырлар язабыз. Һәм ниндидер аерым җырлар без аны радиога да биреп карадык. Булай гына, теләк буенча гына бер тапкыр ниндидер рубрика кысаларында яңгыратырга мөмкиннәр киң таралмаячак әлбәттә бу җырлар. Ротация ул Пессимистик караш. пессимистик караш, ләкин без яңа гасыр барыбыр да әйтик әле бу турыда. Яңа гасыр теле радио компаниясына официаль хат яздык. Менә моны Голос проекты кебек, чөнки әгәр дә инде аны чыннан да алдан ук телевизион проекты итеп күз алсаң, ул шундый кызык иде. Менә этапларда булган кешеләр белән Филүс Каһиров каушап йөри анда, ул күрде бөтенесе әзерләнгән, ул тулысынча ятламаган әле җырын, каушап йөри, теге почмакта җырлый, бу почмакта җырлый. Ничектер ул да анда конфликт бар, экспертлар менә конкурста алар саннар гына күтәрәчәк. Ә монда инде экспертлар һәрбер җырдан соң тәнкыйть әйтә, сүз әйтә. Ул да ниндидер конфликт бар иде һәм телевизион программа өчен бик кызыклы иде. Без хәзер менә яздык Яңа гасыр телерадио компаниясына, әгәр дә чыннан да бу, мәсәлән, гала концертка кадәр шушы этапларны яңадан ничектер эшлибез икән, ул бик менә шушы ротациядә булыр иде, чөнки инде тамашачы бу җырларны белә, башлый әкренләп һәм гала концертка кадәр инде гала концертны карарга үзләре теләп килерләр иде. Минем әйтәсем килә инде, Гүзәл, авыр дип. Әгәр дә бу җырлар чынлыкта да алар матур икән инде, һәм аларны теге колакка эләгеп ала икән, алар бит инде интернетта киткәчтән соң бары халык аша китәләр. Халык аша киткәчтән соң барыбер бу инде теләсен, теләмисең, барыбер уже халык колагында булар. Шуның өчен әгәр дә бу җырлар шулай китсәләр, бу әлбәттә инде зур концертлар эшләргә, ротацияларда инде җырлар әйбәт икән, радиостанциялар, телевидениелар үзләре кызыксына башлыйлар. Шуның өчен монда бер нинди проблема да күрмим. Барсы да әйбәт булачак. Һәм инде җырчылар бит менә Артурлар үзенең концертларында инде бу җырларны башкарды. Аннан соң Кремльдә булган вакытта да сез башкарган идегез. Әйбит Илмир Низамов үзенең кичәсен үткәрә, шулай ук җырлар башкара һәм инде алар ничектер шул популяр җырчыларның, ләкин безнең популяр әлеге вакытка кадәр популяр булмаган җырчылар да бар. Алар бик талантлы, шул Сөмбел Сидикова кебек, Айгөл Гардисламова кебек, бик талантлы егетләребез бар, ләкин аларның әле менә шундый зур аудиториясе юк тыңлый торган. Һәм менә аларның, мин Артурларның, Илмирларның һәм Илүсәләрнең җырлары өчен борчылмыйм, ә менә аларның әлбәттә җырлары өчен борчылу бар. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Сораулар булмаса, алайса төгәллик. Сезгә зур уңышлар телибез һәм әлбәттә бу проект менә шушы бер финал белән генә туктап калмасын, һәм җырлар да шунда бер яңгырау белән генә туктап калмасын дигән өмет тә каласы килә. Сезне барыгызны да көтәбез 8 көннән. Әлбәттә, Кариев театрында булды. Чөнки менә сез үзегез теге шушы сайлауның шаһитлары, чөнки бездә бөтен сөйләшүләр булачак. Теге ниндидер алда кемнедер финалга үткәрү куркыта әлбәттә, куркыта, чөнки безгә ошаган кеше җырлар төшеп калыр дип куркыта.